3, 2, 1, вперед! Казанның җиңү паркы. Монда әтиләр һәм уллар өчен бәйрәм оештырдылар. Менә алар үзләрен янгын сүндерүче ролендә сынап карый. Кайсысы киемне тизрәк киеп өлгерә, шул җиңә. Янгын сүндерүчеләр үзләре 45 секунд әзер булырга кирәк диләр. Илнар Хуҗатуллинга 49 секунд җитте. Армияда үткән вакытта, сноровка бар, как говорится, научились. В принципе, ничего сложного нет. Я сразу думал, что мой папа победит. Я хочу стать таким же, как он. Bir boşlangıç var инде, хәкерен Җиңү паркында мондый ярышларны ел сайын үткәрәләр. Әтиләр көч сынашканда уллары җан атып тора. Шулай ук янгын сүндерүчеләр техникасыннан торган күргәзмә дә оештырыла. Винтовка Мосина, карабин 98. Бик Ватан сугышы музей мемориалында бүген сугыш кораллары күргәзмәсе ачылды. Бирдә винтовкадан алып пулеметларга кадәр куйганнар, араларында сирәк экспонатлар да бар. Музей ишек алдында исә театральләштерелгән тамаша оештырылды. Бирдә һәркем Кызыл армияче булып сафта атларга өйрәнде, кулына мылтык тотып карады. Бүген Казанның Дәрвишләр бистәсендә дә күңелле үтте. Монда туплы хоккей буенча 4 команда ярышты. Динамо командасы йолдызлары, хәвәскәрләр, журналистлар һәм җанатарлар. Саф һавада уйнаучыларга яшьләр дә, олылар да көч биреп тора. Финалга Динамо командасы йолдызлары белән матбугат хезмәткәрләре чыкты. Уен 2-0 исәбе белән Динамо файдасына тәмамлана. 3нче урын хәвәскәр уенчыларда. Күңелле кен матур уен физкультурный общество Динамога бик зур рәхмәт. Алар безнең өчен бик зур шатлыклы праздник ясадылар. Ватанны саклаучылар көненә багышланган безнең бәйрәм, итекле хоккей бәйрәме уены буенча ел саен без бу бәйрәмне үткәрәбез. Бу уенны конькида шуа белмәүчеләргә дә кызык, чөнки итектә уйныйлар, шуңа күрә бу уенны барлык спортны яраткан кеше уйный ала инде. Казансу елгасы өсте бәйрәм уңайыннан төрле төсләр белән бизәлде. Монда сноуборд яки серфинг ташучыларны һава яланы белән идарә итәргә өйрәттеләр. Бу спорт төре буенча ярышлар кыш көне әле беренче тапкыр үткәрелде. Миңа бик ошады. Башта әзрәк авыр булды, но әкренләп өйрәнергә була. Бик кызык, бик авыр. Ләкин тагын бер-ике тапкыр мин инде аңа басам. Шулпан Касымов, Руслан Хөснетдинов, Алмаз Зиятдинов, Игорь Романов, Александр Вольнов, Яңа Гасыр каналы.